Assalamu alaikum muhterem milletvekillerimiz. Türlü төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар турында бу атна дәвамында сезгә мин Инсаф Абдулла җиткерермен. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Суслонгер кайтавазы бүген дә тыңгы бирми. Оякка ылысы шылгап җирдек дип сөйләде ди. Шул салкын баракларда яттык дип сөйләде. Авылдашларның хөрмәте таш тактада. Искиткіш яхшы, грамотный фельдшер. Фельдшер от Бога. Пермь крайы татарлары тарихы. Татар сәүдәгәре. Нәкъ шушындай кимәләр белән, әлбәттә мондый гына түгел, күпкә зурак, бигрәк кимәләр белән Ирен елгасы буйлап Камага төшкәннәр һәм үзләре җитештергән товарны сатканнар. Татар дөньясында көн сайын бик күп яңалыклар, бихисап чаралар уза. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда татар дөньясы яңалыклары. Безгә калса, әлеге яңалыклар бер генә татарны да битараф калдыра алмый. Азнакай районында Чатыртау халыкара төрки халыклар фестивале узды. Әлеге җыен 11-нче тапкыр оештырыла. Татарстанның Көньяк-Көнчыгыш районнары, Самар өлкәсеннән килгән фольклор оешмалары чыгыш ясады. Бәйрәмдә милли уеннар, остаханәләр, төрки халыкларының кул эшләнмәләре күргәзмәсе, милли ризыклар тәкъдим ителде. Ахырдан танылган җырчылар сәхнә тотты. Төркиянең Гази университеты Гаяз Исхакыйга багышланган җыен үткәрде. Күренекле әдип һәм сәясәтче турында татар теле галимәсе профессор Рамилә Яруллина Йылдырым доклад белән чыкты. Аның сүзләренчә, Исхакый 20нчы елларда Советлар берлегенә кайтарга теләгән. Соңрак Солтангалиевлар белән булган вакыйгаларны ишетеп, Исхакый кайту ниятеннән баш тарта дип сөйләгән ул. Чиләбе өлкәсенең Троицки шәһәрендә татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайга һәйкәл ачылды. Бу Расулов укулары кысаларында оештырылды. Анда татар дин әһелләре җыелды. Казанда Камал театрына яңа бина салыначак. Ул Түбән Кабан күле белән Хади Такташ урамы арасында урнашачак. Әлеге җир кишәрлеген Татарстан президенты карады, хәзерге Камал театры заман таләпләренә туры килми дип әйтелде. Татарстанның Төркиядәге вәкаләтле вәкиллегендә күренекле галим Надир Дәүләтне искә алдылар. Чарада Надир Дәүләтнең улы Юлай татар җәмәгатьчелеге, онлайн рәвештә Төркиядәге татар оешмалары җитәкчеләре, галимнәр, Финляндия, Америка Кушма Штатлары һәм Россиядәге милләттәшләр катнашты. Ахырдан Надир әфәнденең тормыш иптәше Берил ханым Дәүләткә Бөтен дөнья татар конгрессы медале тапшырылды. Тарихчы Альберт Барханов 65 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Танылган археолог Татарстанда Үзәк Азияның тарихи урыннарында эзләнү алып барды. Хәзерге вакытта республиканың төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте советын җитәкли. Җир шары буйлап яшәүче татарларның яңалыклары, зур чаралары, башлангычлары хакында сез безгә дә җиткереп тора аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Безгә бик күп шалтыраталар, хатлар килә. Бүген без сезгә Суслонгер темасына кагылышлы очрашу тәкъдим итәрбез. Суслонгер ул Мари урманнарында урнашкан хәрби лагерь. Ул 1941 елның июленнән 1943 елның ноябренә кадәр эшли. Бирдә рус телле булмаган халыкларны рус теленә өйрәткәннәр. Курсантлардан сугышка пулеметчылар, артиллеристлар, танкка каршы ата торган мылтыклар зуды командирлары әзерләгәннәр. Бу өйрәнүләрне 10 меңәрчә солдат үтә. Коточкыч шартларда яшәгән солдатларның бик күпләре сугыш кырына керә дә алмыйча һәлак була. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без Суслонгер темасын дәвам итәбез. Хәзер без Казанда гомер итүче Шафиевлар гаиләсендә. Аларның нәкъ менә әтиләре һәм туганнары шул Суслонгерда булганнар. Без Арча районы Яңа Иябаш авылыннан, әниебез безнең Габдулла Тукай торган Тукай Кырлай авылыннан, әтиебез 1 генә километр шул авылдан Яңа Иябаш авылыннан. Безнең әтиебез Шафиев Шәрип Шәфиулла улы. Ул 1920 елның 20 майында туган. 41 елны аны сугышка алганнар. Әле сугышка китер алдыннан
ул эләккән Суслонгер лагерына. Әти мәрхүм сөйли торган иде. Анда безне эшле туклы тоттылар. Җүнәп ашатмадылар. Яңгырасларында басып тора идек. Оннан кырыйга бер җиргә чыгармадылар. Безнең аркабызга унар кирпич тияп, без айлар буе станциядан кирпич кирпич ташыдык дип. Кыш буе. Кемгә ташыганнар ул кирпичне, нәрсәгә ташытканнар, алар белмиләр. Аякларына киеп килгән әйберләрен салдырып алганнар, аякка ылыссыз шылгап җирдек дип сөйләде әти. Салкын баракларда яттык дип сөйләде. Сыенып, шыкланып, шулай итеп Йокладык. Туңмаска дип. Ашарга булмады, бирмәделәр дип сөйләде инде. Әнинең энесе, Менә менә ул Габдилфәт абый, ул да ул да Суслонгерда булган. Габдилфәт абый Суслонгерда булган вакытта, әби, менә аның әнисе була инде. И әнинең иң апасы Фәйрүз апай, әби белән бергә алар барганнар Суслонгерга. Габдилфәт абый янына. Көз көне булган ул, бит каты Габдилфәт абый безнең 24нче елга. Ул соң гына киткән сугышка. Көчкә ди барып эзләп таптык ди. Аннары соң анда тимер завыр белән әйләндереп алганнар ди. Беркемне кертмиләр, чыгармыйлар ди. Без шуннан кадәр җыяу килдек. Күрештерегез инде мине малаем белән дип әби җылый чыгармаганнар. Аннары соң элек бит олы кешеләрнең чәчләренә тәңкәләр тагып үргәннәр бит. 4-5 буягында тәңкә, 4-5 буягында көмеш тәңкәләр. Хәзер аптырагачыннан әби анда капка төбендә торган каравылчыга шул көмеш тәңкәләрен сүтеп биргән. Бөтенесендә мәгъзәле алыгыз, менә бу чын көмеш тәңкәләр. Күрештерегез мине малаем белән. Сугышка китсәләр, без аны күрә алмыйбыз бит дип, шул көмеш тәңкәләрне алгач кына каравылчы аны чакырып чыгарган. Шулай итеп кенә күрешкәннәр. Алар Суслонгердан сугышка китәлгәннәр, әйме? Сугышка киткәннәр. Менә ул сугышка киткәчнән иссез югалган уже. Хәбәрсез югалган. Исем фамилиясе? Буның Вафин Габдилфәт Вафа малае. Вафа улы. Иссез югалган. Иссез югалган ие. Соңгы хаты килгән Ржев шәһәреннән. Менә хәбәрсез югалган. Аны Вахи апай эзләтеп карады, бик күп еллар эзләтте. Без дә менә язып карадык. Бер кайдан бернинди хәбәр килмәде. Шулай итеп Әтигез менә Суслонгердан да кытылып, Бөек Ватан сугышыннан да әйләнеп кайттымы исем? Әйләнеп кайтты. Әти бик күп мәртәбәләр ранен була, сквозной ранение була, кулы ранен була, менә бер кулы була шулагы. 2 мәртәбә контузион була ул. Последний ранениесе уже Венгерияның менә шәһәрен оныттым, Венгериядә була. Аның аягына гангрен китә. 3 мәртәбә аягын кискәченнән 45нче елның 27 июлендә генә аны выписывать иттеләр. Бер аяксыз, гарип кулсыз, контужен, менә шулай дип кайткан 4 баланы карап үстергәннәр. Әти мәрхүм әйтәдер, сугышта да ул хәзер авыр булмады, шим менә шул Суслонгер лагерына караганда дип сөйләде. Карыйбыз инде без, менә шуннан ишетеп, без шуннан соң инде менә сезгә шалтыратып, шулай итеп бездә сөйләргә булдык. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт менә әтиегезне, туганнарыгызны искә алган өчен, аларга бу сүзләрне кабул бирерсез. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә авылдашларның хөрмәте Таштактада. Искиткеч яхшы, грамотный фельдшер. Фельдшер от Бога. Пермь крае татарлары тарихы. Татар сәүдәгәре. Нәкъ шушындай кимәләр белән, әлбәттә мондый гына түгел, күпкә зуррак, бигрәк кимәләр белән Ирен елгасы буйлап Камага төшкәннәр һәм үзләре җитештергән товарны сатканнар. Перевалоу районы 2-нче Зубачи авылының Аккалфак хатын-кызлар оешмасы әгъзалары авыл фельдшеры Венера Мөрсәлимовага Таштакта ачтылар. Зубачи авылының Аккалфак хатын-кызлары да рәхмәт йөзеннән үз фельдшерлары Лидия Каримова исемен шулай мәңгеләштерә.
Татар авыллары тарихында әлегә бу беренче үрнәк. Җирле татарларның яхшы гамәлләре хакында Оренбург өлкәсеннән безнең хәбәрчеләребез репортажы. Хезмәт ветераны, авыл советы депутаты, СССРның мактаулы доноры, фельдшер. Икенче зубачы авылы кешесенә куелган беренче таш тактау. Татар авылы халкы рәхмәт изеннән Венера Галиәскәр кызы Мурсалимованың исемен шулай мәңгеләштерә. Таш тактаны да майда Венера Галиәскәр кызының туган һәм үлгән аенда урнаштыралар. Безнең шушы авылда гинеколог та, фельдшер да, терапевт та, хирург та булды инде ул. Бөтен халыкны карап, үстереп, тудырып, күп халыкны үлемнән алып калды. Бу тәкъдимне җирле депутатлар да хуплый. Нуретдин Садриддинов Венера Мурсалимова эшләгән чорда җирле хакимият башлыгы була. Шуңа да ул медицина хезмәткәрләренең барлык проблемалары белән таныш. Бер класста 27 бала булса, уйлап карагыз, 8 класс, ничәмә бала, ул бөтен прививкаларны, бөтен нәрсәне өлгерә иде. Эт эшләдеме шул вакытта тегеп тә ибәргә могла. Кыш көннәрендә ашыгыч ярдәм машинасы үтә алмаганда да фельдшер җаен таба. 8 март Венера апайны йөгереп алып килделәр. Мине Касимовка этәреп менгердек, ә ул үзе зур апай. Крупный. 100-дан артык кила үзе. Касимовка этәреп менгердек, артыннан теге авырлы хатынны ере утырды шул Касимовка. Искалга барып җиттек. Венера Мурсалимова тумышы белән Казакстан чигендә урнашкан. Тыстүбә районының Леневка исемле татар авылыннан. Якыннары апаларының туган җанлы булганын әйтеп үтте. Венера апайны инде как күрше әйтеп үтәсем килә. Шул хәтлек михырбанлы, шул хәтлек йомшак тәмле сүзле. Килен булып төшкәч, исем акылым китте. Шул хәтлек туган җанлылар. Венера апай минем апайым була, тетя. Михырбанлы кеше, бөтен кешеләргә ярдәм итте. Венера Галиәскәр кызы 26 ел. Икенче зубачы авылы халкының сәламәтлеге сагында тора. Искиткеч яхшы, грамотный фельдшер. Фельдшер от Бога, дип әйтергә. 17 ел элек бакыйлыкка күчкәндә дә аңа бары 64 яшь кенә була. Мин Венера апай өчен бик әрнешәм. Нидән зират янынан үткәндә дә ул минем йөрәгемдә. Мин 22 яшымда 7 сутка хәзергечә әйткәндә комада яттым. Ятканмын. Шул вакытта ул миңа Оренбургдан врачлар чакыртып, Красноахольның врачларын күндә килергә заставить итеп, мине карап лечить итте. Бульдозерлар сырап, төнне Красноахол ненә больницаны затай үзе больной белән бергә. Шул кадәр изге күңелле. Тургай ансамбле Венера Мурсалимованың яраткан җырын башкарды. Шушы көннәрдә беренче зубачы авылы амбулаториясе диварына 32 ел хезмәт куйган фельдшер Лидия Васильевна Каримовага илмәт такта элделәр. Әлеге гамәл авылның Аккалфа хатын-кызлар оешмасы һәм ветераннар советы белән берлектә эшләнә. 246 еллык тарихы булган татар авылында беренчегә мондый тантана уздырыла. Мемориаль тактаны Лидия ханымның бердән-бер улы Вадим Галим улы ача. Ул безнең авылыбызда 62 елдан 94 елга хәтлек эшләгән, бөтен авыл халкына ярдәмчел булган. Тиз арада доктор да булган, ул терапевт та булган, педиатр да, акушер булып балалар тудырган, күп халыкны үлемнән алып калган. Саф татар авылына эшкә җибәрелгән рус милләтеннән булган кыз алдында тел киртәсе барлыкка килә. Авыл халкы рус телен белми, ак халатлы Лидия ханым татар телен. Телне өйрәнү өчен ул халык белән күп аралаша, спорт уеннарын оештыра. Бер-ике ай эчендә буквально ул татарчаны үзебезнең авылдагы татарлар хәтле уже сөйли башлый. Ну, Галим абый Каримов аның белән танышып, ул чисто татар семьясына килен булып төшә. Икенче һәм беренче зубачы авылларының Аккалфак хатын-кызлар оешмалары медицина хезмәткәрләренең эшен югары бәяләп, аларга таш такта куйганнары башкаларга да үрнәк булыр дигән ышанычта каласы килә. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар.
Пермь крайының Ирен елгасы буенда яшәүче татарларның борынгы тарихы бар. Ләкин бүгенге көнгә кадәр бу авылларның тарихы профессиональ рәвештә өйрәнелмәгән. Ирен Сылва татарлары Пермь татарларының икенче этно-территориаль төркеме булып санала. Аларның тарихы Алтын Урда, Нугай Урдасына барып тоташа. Бу авылларның үткәнен бүген төбәк тарихчысы Назим Шаһаипов өйрәнә. Ирен Сылва татарларын Кыпчаклар белән нәрсә бәйли? Алар татар халкының нинди үзенчәлекләрен саклаган? Пермь краена сәфәр кылган Айзат Шаймарданов иске авыл тарихчысы Назим Шаһаипов белән әңгәмә корды. Безнеке Шәҗәрә авылныкы, башка авылларныкы да башланып китә инде елгы бидән 1350 елларны ул туган, аның малае Мәмшекби килә. Дигәндә буенча инде ул Нугайлар, Дуваннар иленнән үзләренә көтүләре белән арды безнеке район центрга булган җиргә килеп туктыйлар. Арды районындагы, Күңгүр районындагы авылларга нигез салучы булып тора инде елгы бинең балалары, малайлары, алар безнең якка килеп урнашалар 1412 елны. Пермь краеның Арда бүлгесенә керүче иске авылның борынгы тарихы бар. Ул Нугай татарларына барып тоташа. Юка түгел үз вакытында бу җирләр Нугай Урдасына да карый. Районның Арда дип аталуы да татарлар белән бәйле. Арда сүзенеке бер варианты ул тукталыш урыны Нугайларның, имәк Арда башка мәгънәдә бар. Менә монсагысы шул мәгънәдә. Авылның тарихы Нугай татарларына барып тоташа дип әйтә алабызмы, юкмы? Biz baytibız indi, biz yasattık DNK analizler hem kilip göründü indi, biz mındağı avılnıqı, şuşu tamirnıqı, kişileriniki, doğru kile Kıpçaklarnıqına, Kıpçaklar bilen Nungaylarның ayırması artık köp түгел. Авыл тарихын өйрәнүче Назим Шаһаипов әлеге шәҗәрәне үзе төзегән. Безнең якта руслар булмаган. Менә беренче шушы кызлар Анда ясатны җыештыру өчен исәпкә алган чагында кәргә һәм аның 7 малае исәпкә алына. Анладызмы? Шунлыктан авыл бүген рәсми төстә Карьева дип атала. Ләкин халык телендә ул гомер-гомергә иске авыл дип йөртелә. Элек-электән авыл халкы игенчелек, аучылык, балык тоту, умартачылык белән шөгыльләнә. Моның өчен монда бар шартлар да бар. Һәр якта куе урман һәм Ирен елгасы. Әлбәттә, Ирен буенда яшәгән татарлар беренче чиратта аны үз файдаларына файдаланган. Билгеле табигый инде. Беренчедән, биредә балык тотканнар, икенчедән сәүдә юлы буларак хезмәт иткән әлеге елга. Чөнки нәкъ шушындый кимәләр белән, әлбәттә мондый гына түгел, күпкә зуррак, бигрәк кимәләр белән Ирен елгасы буйлап Камага төшкәннәр һәм үзләре җитештергән товарны сатканнар. Татар сәүдәгәре шундый юллар аша да кәсеп тоткан. Иске авылда сөлге чигү киң таралган була. Һәр семьяда булган станок җитеннән эшкәртеп, аның әнитеп инде сүсен алып, ирләп, аны азагыл процесс инде мондай җипләр, мамык җипләр булмаган инде, киндер җипләр һәр сабан туйларга һәр кыз әзерләгән. Селгә ул интерьерда түрдә. Аблай чигүчеләр, тегүчеләр бармы? Хәзер азрак калды алар. Ирен татарларына Себер татарларының диалекты да йогынты ясамый калмый. Бүген дә бу сүзләр кулланылышта. Мәсәлән, мәшкә сүзе. Себер татарларында шул, бездә дә шул. Ни сүз ул? Мәшкә гембә. Ике бу мәшә башлый абалак. Ике кышкыра. Мәсәлән, без ике тибез. Төрке бу нарат. Менә шундый мин үземнеке теге китапта барсында яздым мин аларны. Хәзер кабатласы килмәй. Инде төп сорау Пермь татарларының үзәге саналган Барда татарларыннан Ирен татарлары ни рәвештә аерыласың? Нәрсә белән аерылалар соң? Иң беренче без керәбез беренче шәрдән Саликамыз Күңгүр иязының территориясына. Бу 17-нче гасырда башында ук инде. Барда районындагы булган халык дип әйтәбез. Алар керә Уфим иязына инде.
Алар башкортлар, демәк, монда сословие, башкорт ниләре, ватчиналар белән булса инде, безнең дә авылныкы кешеләрнеке ватчинасы бар, язылган ул Кайсаров язмаларында Ирен, аныкы кушылдыклары, Көнгөр, Төр, Башап, Ашап елгаларының, демәк, ике ягына 10-15 чакрым дип анда язылган инде. Айырлалар иң беренче ясак түләү белән һәр йорт биргән 6 куница көш бирелгән. Инде монда яшәүче шермешләр, марилар биргәннәр бары тик 3 куница. Тегеләр инде башкортлар дип әйтәбез инде, Уфа әязындагылар, алар күпмедер түләгәннәр инде. Шушы ясак түләмәннәр. Бүген Ирен Сылва татарларының бер өлеше Свердлов өлкәсендә көн күрә. Аларның гомум саны 80 меңнән артып китә. Бу хакта Назим Шаһаипов китап әзерләгән. Хәзер Казанда ул басылырга тиеш. Иске авыл, гомумән Ирен Сылва татарлары турында сөйләшүебезне дәвам иттерербез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кайда гына яшәсәк тә туган телебезне, гырыф-гадәтләребезне саклап, татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.